Хайырлы иртә Россия бер телеканалында Татарстан яңалыклары. Туры эфир студиясендә Гөлназ Ибрахимова. Бүген бөтен дөнья авиация һәм космонавтика көне. Быел әлеге истәлекле дата 60-нчы тапкыр билгеләп үтелә. 1961 елның 12 апрелендә Совет космонавты Юрий Гагарин дөньяда беренче тапкыр Восток космик ракетасында галәмгә очты. Ракета 108 минут дәвамында җир шары тирәли әйләнеш ясый. Шуннан соң җиргә төшеп утыра. Шул чордан бирле төрле елларда 565 очучы космонавт галәмгә очыш ясап кайтты. Галәмне үзләштерүдә зур ачышлар ясалды. Бәйрәм уңаеннан бүген Казан халыкара аэропорты һәм Тулпар техник компаниясе ата-аналар балалар өчен экскурсия үткәрәләр. Аэропортта авиация казанышлары очкышларга техник хезмәт күрсәтү белән таныштыралар. Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясенең 3нче утырышы Фәннәр академиясендә узды. Фәннәр академиясе телләрне саклау һәм үстерү юнәлешендәге эшчәнлеге буенча хисап тотты һәм яңа проектлар тәкъдим итте. Татар теленең кулланыш даирәсен киңәйтү дәүләт оешмаларында гына түгел, хосусый биналарга да 2 телдә элмә такталарны урнаштыру, IT технологияләрдә дөрес тәрҗемәләр куллану көн тәртибендә әнә шундый сораулар күтәрелде. Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясенең 3нче утырышыннан тулы репортажны сез иртәгә яңалыклар тапшыруында карый аласыз. Казан ярминкәсе күргәзмә үзәгендә Юныс Әхмәтҗанов исемендәге 4нче халыкара милли аш-су осталары конкурсы узды. Яктан бар дусларны җыеп, бәйрәм уздырырга хакы бар. Быелгы аш-су осталарының эшләре Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышлана. Ярышның тантаналы өлешен Татарстан Республикасы премьер-министрының урынбасары Ләйлә Фазлыева ачты. Конкурста Казанның республика шәһәрләренең популяр кафелары, рестораннары, Россиянең күрше төбәк вәкилләре бар. Мәйданчыкта WorldSkills стандартлары нигезендә кулинар осталык буенча республика һәм Россия төбәкләренең профильле уку йортлары укучылары ярышты. Милли традициялар, тукмаш кисү, кияү пилмәне, эшпишмак әзерләүдән тыш, халыклар дуслыгы темасы белән берләшкән азык-төлек продуктлары да әзерләделәр. Ярышларга бәяне Россиянең танылган кулинария белгечләре, бөтен дөнья шеф-пешекчеләр бирде. Юнус Әхмәтҗанов инде ул электән безнең Татарстан ризыгын бөтен Россия буенча гына түгел, бөтен Союз буенча гына түгел, инде аны бөтен дөнья буенча таратты һәм инде мин монда булган бәхетләрнең берсе Юнус абыйның кулыннан ризыкны ашаган кешеләр арасында. Шуңа күрә аның истәлеге генә түгел, аның бик күп китаплары калды, аның һөнәре калды. Бәйгегә Казан Мәдәният институты иҗат коллективлары бәйрәм атмосферасы өстәде. Ләлә Зайнуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Иртәгә 13 апрельдә ислам дөньясы өчен изге Рамазан ае башлана. Мөселманнар уразага керә. Шул уңайдан Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин дин кардәшләребезгә мөрәҗәгать итте. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Безнең сөйкле пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям: "Иза дахала Рамадан, футихат абвабул джанна, ва гулиқат абвабун ниран, ва сулсилатиш шаятин." Рамазан ае килеп җиткәндә, җәннәт ишекләре ачыла, җәһәннәм ишекләре ябыла һәм шайтаннар шылбырга бәйләнә. Һәм башка бер хадистә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шулай ук: "Ман сама Рамаданан", кем Рамазан аенда ураза тотса, иманан ва ихтисабан, иман белән бергә, Раббыбызның мәрхәмәтенә өмет иткән хәлдә уразада булса, гуфира лаху ма тaqaddama min замби, аның барча гөнаһлары гафу итәләр дип әйтә. Инде Рамазанның килүе белән барыгызны котлыйм. Иншаллаһ, Рамазаннан соң барыбызга да чиста яңа тугандай балалар сыман очрашырга насыйп булсын бәйрәм белән. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Гөлназ Ибрахимова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау сәламәт булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.